Хайырлы иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Питрәш районының Әлбәдән авылында Советлар Союзы геройы Петр Гавриловка бюст ачу тантанасы булды. Фермерлар кылачны киңәйтә Бөгелмә районыннан Нурдинар гаиләсенең казанышлары. Тамашачыларга җәйге бүләк Шымбай фест 4-нче халыкара курчак театрлары фестивале дәвам итә. Татнефть акционерлык җәмгыятенең директорлар советы утырышында хезмәтне саклау, киберкуркынычсызлык, экологияга сакчыл мөнәсәбәт турында фикер алыштылар. Утырышны Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов үткәрде, шулай ук нефть сервисы блогын булдыру турында сөйләштеләр. Ул нефть чыгару һәм нефть ятмаларын эшкәртү өчен мөмкинлекләрне арттыра. Агымдагы елның июль аенда бюджетны да расладылар. Татнефтехим холдинг предприятиесенең директорлар советы утырышында исә президентка берничә инновацион проектны тәкъдим иттеләр. Яңа проектлар арасында йыгышлы яман-шиш авыруларына каршы нәтиҗәле көрәшергә мөмкинлек бирүче технология да бар. Президент профильле югары уку йортларының фәнни тикшеренү лабораторияләренең бу юнәлештә хезмәттәшлеген җайга салырга тәкъдим итте. Батырлар даны мәңгелек. Питрәш районының Әлбәдән авылында истәлекле вакыйга якташлары Советлар Союзы геройы армия майоры Петр Михайлович Гавриловка бюст ачу тантанасы булды. Брест крепостен саклаган соңгы каһарманның якты истәлеге буыннардан буыннарга күчеп сакланыр. Һәйкәлгә чәчәкне беренчеләрдән булып Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов салды. Каһарманның батырлыгын якташлары яхшы хәтерли. Брест крепостен саклаганда исән калучылар бик аз. Ветеран исән чагында туган ягына, туганнарын, дусларын күрергә, укучылар белән аралашырга кайткан. Конечно, я первый раз увидела героя Советского Союза. Это уже для нас было событие, для меня, для пятиклассницы. Потом... Мин мәктәпнең 5-нче сыйныфында укыганда геройның үзен беренче тапкыр күрдем. Без аның белән иркенләп аралаштык. Шуннан соң безнең пионер дружинасы Петр Михайлович Гаврилов исемен йөртә башлады. Он рассказывал в основном о доступной детям тогда, конечно, то, что вот и дети помогали им в обороне Брестской крепости. Ул Брестны саклаганда исән калган соңгы каһарманнарның берсе. Крепостны бөтен халык шул исәптән балалар белән бергә саклаганнарны ишетеп беләм. Балалар снарядлар ташырга булышкан. Петр Михайлович Гаврилов якташлары өчен легендар шәхес. Авылда аның хөрмәтенә музей ачылган. Мәдәният йортында тарихи түгәрәкләр эшли. 4 ел инде биредә Әлбәдән хәрби уеннары үткәрелә. Все мы знаем, как его посетительного героя Брестского крепости, который остался жив и до конца не сдался. Брест крепостының соңгы геройы онытылмый. Исән калып әсирлеккә төшкәч тә үзенең кем икәнлеген әйтмичә, дошманнарда хөрмәт хисләре уята. Нефес офицерлары аны үз солдатларына үрнәк итеп куя. Хәзер каһарман истәлеген бюстта саклый. Аның проекты иҗади конкурс нәтиҗәләре буенча билгеләнде. Авторы сынчы Россия рәссамнар берлеге әгъзасы Артур Давыдов. Булат Шакиев, Ирек Хамидуллин, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары. Бөгелмә шәһәр янындагы кечерәк кенә Алга авылында Бөек Ватан сугышы геройлары батырлыгын мәңгеләштерделәр. Хәтер һәм кайгы көнендә авыл халкы үз куллары белән утыртылган алма бакчасында батыр авылдашларын искә алды. Бакча 2 ел элек Бөек җиңүнең 75 еллыгы хөрмәтенә фермер Рәис Шәфиков башлангычы белән ачылган. Мушта һәркем үзеннән соң нәрсә дә булса калдырырга тиеш, дип саный Бөгелмә фермеры Рәис Шәфиков. 2 ел элек ул бөек җиңү юбилеена сугыштан кайткан һәм яу кырында калган якташларыбыз истәлегенә алмагач бакчасын утыртырга карар иткән. Байтак алмагач, карыган куаклар утыртканнар. Үсентеләргә ашырма керткәннәр даими карап торалар. Бөтенесе дә кырмыйча үстеләр. Сортлары әйбәт булган күрәсең. Белмичә генә утырттык, үзебез дә бүген хәзер шатланып карап йөрибез менә. Нинди алмагач бакчасы килеп чыкты монда, бөтенесе сорыйлар кемнеке дә кемнеке. Надна КФГ Шәфиков менә шуны ясадык. Бакчаны махсус кыйма белән әйләндереп алганнар. Кышын куяннар һөҗүменнән саклыйлар. Яшь үсентеләргә су сибәләр. Беренче уңышы җыеп алырга әзерләнәләр. Булар мәңгелеккә кала. Сакларга безнең миннән калган кешеләр бар, балаларым бар, алар аны
карарлар дип уйлыйм. Чөнки мин шулай аларны өйрәтәм эшкә. И тәртиплегенә үстереп, үзләре шуны мактанып таларга мыштар, әти утырткан сат дип. Бакчада күп мош алуына исәп тотмыйлар. Берничә елдан ул зур гөл бакчага әйләнер. Үзенең матурлыгы, зурлыгы белән каһарманнар батырлыгын искә төшер диләр. Авыл кешесе өчен бик күңелле. Һәрбер кеше барган саен менә анда кергәч тә авылда беренче теге алмагач бакчасы күрсәгез, ул безнең авыл дип әйтергә мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Ринат Сахибгәрәев, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Бөгелмә районы. Ленар Зарипов Актаныш районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы итеп билгеләнде. Кандидатураны район советының чираттан тыш утырышында расладылар. Утырышны Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үткәрде. Яңа вакытлы җитәкчесе Актаныш районында туган электромонтёрдан алып, предприятие җитәкчесенә кадәр хезмәт юлын узган. Исегезгә төшерәбез, районның элеккеге җитәкчесе Энгел Фәттахов июнь башында отставкага китте. Ленар Зарипов алдында районны үстерү буенча бурычлар тора. Гадәттәге караганда салкын май шәһәр территорияләрендә ширкиләр үрчене тоткарлады. Моны Казан федераль университеты галимнәре дә дәлилләде. Мондый хәл 2015 елда да күзәтелгән. Быелгы хәл ничегрәк? Хәбәрчебез ачыклады. Шәһәр территориясендә сулыклар саны буенча Казан башка миллионлы шәһәрләр арасында икенче урында тора. Безне Санкт-Петербург кына узып китә. Шуңа күрә бездә ширкиләр тиз үрчи, өлкәннәр моны яхшы белә. Они, конечно, нынче верблюды целые. Мы вот туда ходим, лебедей смотреть, да? Там есть комары. Ну, когда сюда переехали, на Чуйково, нас съедали комары. А сейчас нет. Казанда быел ширкиләр чыннан да азрак. Бу хакта университет галимнәре сөйләде. Дөрес, моңа әлегә аңлатма юк. Такая вот ситуация была в 2015 году. Шундый хәл 2015 елда күзәтелде. Шулай ук май бик салкын иде. Гадәттә май аенда салкын булса, ширкиләрнең үрчү процессы авырлаша. Ә менә июньдә алар активлаша. Нәтиҗәдә ширкиләр гадәттәгегә караганда күбрәк үрчи. Көннәр җылыткач, моңа мөмкинлекләр арта. Бу юлы май артык салкын булган күрәсең, ширкиләр үрчү озакка тоткарланды. Хәер, якын көннәрдә аларның тиз үрчеп китү ихтималы да юк түгел. Галимнәр бу чиракта үзеңне һәм якыннарыңны ничек сакларга кирәклеген искәртә. Во-первых, не надо переживать, это не смертельно, опасности для организма никакой не представляет. Беренчедән борчылырга кирәкми. Бу организм өчен бернинди куркыныч тудырмый. Билгеле бер шартларны үтәргә. Кичке караңгы дымлы вакытта бөҗәкләр активлашканда бала белән йөрмәскә кирәк. Кич җиргә чыгасыз икән, ширкиләргә каршы махсус препаратлар кулланыгыз. Әгәр ширкиләр төшәгән очракта сода эритмәсе рәвешендә менә дигән халык чарасы бар. Ул хәлне җиңеләйтә. Әгәр организмда авырлыклар килеп чыкса, табибкә мөрәҗәгать итегез. Фарис Мөхәммәтов, Булашакиев, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Балтырганга каршы җитди көрәш. Кара китапка кертелгән сәламәтлеккә зарарлы үсемлек соңгы елларда Татарстан территориясендә актив үсә. Балтырган тиюгә тән ялкынсына, сулы шиш барлыкка килә. Күзгә суы керсә, кешенең сукраюына, хәтта үлеменә дә китергә мөмкин. Куркыныч үсемлекне әлегә бөтенләй бетерү мөмкин түгел, ә менә алдан саклану чараларын төгәл үтәп була. Совет чорында малларга ашату өчен балтырганны махсус үстергәннәр. Ул тиз үсә, яфраклары зур, силоска менә дигән үсемлек дип саналган. Балтырганның Составоворский дигән сортын икәннәр. Биктау районындагы авыл хуҗалыгы предприятиесендә дә балтырганны күпләп үстергәннәр. Соңгы елларда бу культура турында онытканнар. Тик кешеләр сәламәтлегенә куркынычлы үсемлек буларак, ул үзен әле дә сиздереп тора. Балтырган тирәвендәге барлык үсемлекләрне, хәтта агрессив чүп үләне дип саналган кычытканны да басып ала. Ташанды хуҗалык территориясендә балтырган киң таралган. Гомумән, балтырганның таралу үзәге булып Биктау районы санала. Үсемлек вакыт узган саен тарала, яңа урыннарны биләп ала. Ел сайын без махсус карта төзибез. Быел зарарлы үсемлек мәйданнары республиканың 30 районында теркәлгән. Барлыгы 1152 гектар. Бу алдагы еллар белән чагыштырганда 100 гектардан артык. Соңгы 10 елда балтырган 10 тапкырга арткан. Ул яңа территорияләрдә тарала. Кешеләр сәламәтлегенә куркыныч тудыра. Составоворский балтырганы суындагы зарарлы матдәләр. Кумарин һәм фуракумарин тирене ялкысындыра, сулы шиш барлыкка китерә. Бу матдәләр организмның кояш нурларын кабул итүгә сизгерлеген арттыра. Ультражәмәхә нур йогынтысында җыш кына үзенчәлекле тән пешүләре дип аталучы таплар барлыкка килә.
Иң куркынышы, балтырган суы күзгә керсә, кеше сукраерга да мөмкин. Балтырганга төшкән иртәнге ишек тамчылары да куркынычлы. Яланкул белән бу үләнгә кагылмаса кирәк. Балтырган үсемлеге нигездә юлга буйларында, торак пунктлар территорияләрендә киң таралган. Аларны югыту буенча төрле ысуллар кулланыла. Кайдадыр химик аламнарны кулланырга була, кайдадыр ярамый. Балтырганны юк итүнең иң нәтиҗәле ысулы механик алам. Үсемлек 20 см биеклеккә җиткәнче саклагыч киемнәргә киенеп, көрәк белән төбен казып алырга кирәк. Тулырак тәкъдимнәрне интернетта табарга мөмкин. Әлеге зарарлы шүп үләннәренә каршы көрәш буенча һәркем файдалана ала торган алымнар бар. Республика авыл хуҗалыгы һәм азатлык министрлыгының Балтырганны юк итү буенча махсус программасы бар. Быел аны гамәлгә ашыруга 25 миллион сум акча бирелгән. Фанис Мөхәммәтов, Булашакиев, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда яшәүчеләргә 24 июньдә түләүсез юридик ярдәм күрсәтелә. Республика бөтен Россия хокукый ярдәм көненә кушыла. Экранда күрсәтелгән яки мессенджерлардан язырга мөмкин булган телефоннар буенча шалтыратулар кабул ителә. Телефоннар иртәнге сәгать 8-дән 4 ярдәгә эшли. Берникадәр тәнәфестән соң дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Фермерлык гаилә эше. Моның нәтиҗәлеген Бөгелмә районыннан Нуждиннар гаиләсе тагын бер кат исбатлады. Игенчелек һәм сөт терлекчелеге белән шөгыльләнеп, фермерлар агростартап дәүләт ярдәменең республика программасыннан файдаланды. Тагын бер юнәлеш мөгезле эре терлекләрнең ит токымнарын үрчетү эшен башлап җибәрделәр. Денис Нуждинның әтисе маллар симертү белән 2 ел элек шөгыльләнергә булган. Грант алуга гариза язган, аны откан, акчасына токымлы терекләр сатып алган. Получили 3 миллиона по этой программе агростартап. Закупили. Агростартап программасы буенча 3 миллион сум акчага 55 баш токымлы таналар сатып алды. Аларның 30-ы бозаулады инде. Тиздән терекләр саны арта. Таналар көтүеңенә дә 300 башка җиткәргә исәплиләр. Мясо сейчас очень востребовано. Хәзер мөгезе эре терлек итенә ихтыяҗ зур. Токымлы маллар ите тәмле. Аны кафе рестораннарда бик теләп алалар. Базарга беренче продукцияне ел ярымнан соң чыгарга исәплиләр. Беренчедән терекләрне симертергә, икенчедән грантның барлык шартларында үтәргә кирәк. Сату белән проблемалар юк. Сатып алучылар кызыксына инде. Денис үзе әтисеннән аермалы буларак үсемлекчелек белән дә уңышлы шөгыльләнә. Бөртек мал азык үстерә. Аның хатынының 100 баш савым сыеры бар. Анда да азык кирәк. Авыл хуҗалыгы җыештыру кооперативында безнең барысы да үзара бәйләнгән. Мин азык үстерәм, сатам. Мин аларга булышам, алар миңа. Хәзер республикада фермер эшен үстерү өчен барлык мөмкинлекләр дә бар дип саныйлар Нуждиннар гаиләсендә. Иренмәскә һәм дәүләт ярдәме программаларыннан файдалана берәргә кирәк. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сахиб Гәрәев, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Бөгелмә районы. Гөмбә ашап агулану очраклары теркәлгән. 2 кешене авыр хәлдә хастаханәгә кидергәннәр. Хәзер пациентлар хастаханәдән чыккан инде. Табиблар соңгы яңгырлардан соң гөмбә ашап агуланучылар булмасын иде дип саклану чараларын күрергә өнди. Тулырак киләсе репортажда. Грибная волна после дождей и погода очень солнечная. Соңгы яңгырлардан соң урманнарда гөмбәләр үрчи. Айрат Бикшәнтәев соңгы тапкыр кәрҗинне 20 минут эчендә тутырган. Урман хәзинәләрен 10 елдан артык җыя. Шулай да кайчак күңелендә шик туа. Похож на лугового опенка. Я не знаю. Болон гөмбәләрен агулы булырга мөмкин дип шикләнәм. Аларны җимем да. Бер генә кисә гөмбә дә агуланырга җитә кала. Бик сак булырга кирәк. Айрат Бикшәнтәев гөмбәне олы юлдан, трак пунктлардан ерак урыннарда гына җыя. Җәйге чорда яңгырдан соң гөмбәләр үрчегән кебек агулану очраклары да арткан. Сезонда 30-40 кеше зыян күрә. Иң куркынычы ак чебен гөмбәсе. Кечкенә генә кисәге дә эчке органнарны зарарлый, хәлсезләндерә. Иң куркынычы пациентлар безгә килеп, кайсы төр гөмбә ашауларын сорагач, төгәл әйтә алмаулары. Гөмбә сатып алганда яки күчтәнешкә биргәндә, кайсы төр икәнен сорашырга, агысыз икәнлегенә инанырга кирәк. Гөмбәне базарда яки сайтларда игъланнар буенча сатып алу куркынычлы. Сатучыларның күбесендә ашамлыкның сыйфаты турында документлар юк. Гөмбәчеләр өчен махсус кушымталар да эшләнгән. Гөмбә ашарга яраклымы, юкмы, бу сорауга җавап бирергә махсус сервислар ярдәм итә. Аларны теләсә кайсы
смартфонга күчереп алырга була. Гөмбәне фотога төшерергә, фотоларны кушымтага салырга кирәк. Шунда ук исеме чыга. Әмма бернинди кушымта да тулы гарантия бирә алмый. Сезон башыннан бирле 2 пациент гөмбә белән агуланып, хастаханәгә эләккән. Җыелган уңышны эшкәртүдә дә сакчылык кирәк. Күп ашау да зыянлы. Мондый очракларда иң тәмле гөмбәләр дә организмга зыян китерергә мөмкин. Алия Галиуллина, Фируза Насырова, Дамир Мөхәммәтханов, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары. Тарихлы, китаплы халык bir кайчан югалмый. Кайчак вакыйгалар, шәхесләр турында арабыздан киткәчтә истәлек, хатирә язып калдырылдай мөмкин түгел. Тапшыруыбызны китап сәхифәсе белән Ләлә Зайнуллина дәвам иттерә. Исәнмесез, иң изге һөнәр ияләре табиблар турында чыккан беренче китап Абдрахман Абсаламовның Ак чәчәкләре булса, икенчесе олы җанлы кеше хирург һәм профессор Галиевның Язмышы дигән китаптыр мөгаен. Милли китапханәдә медицина фәннәре докторы профессор Ринат Галиевның тормышына һәм профессиональ эшчәнлегенә багышланган китапны тәкъдим итү кичәсе булды. Бер генә китап түгел, ә менә романнар, томнар язырлык. Чөнки әлеге кешенең тарихы бер яктан бик каты гади булса, икенче яктан ул бөтен кеше өчен үрнәк булырлык тарих. Ринат Харис безнең Галиев, ул Россия тарихында булган күп язмышларны кабул итә торган язмыш, һәм ул урысча да бик шамалы гына белгән хәлдә үзен менә нинди зурлыктагы, нинди дәрәҗәдәге Россия гына түгел, бөтен дөнья күләм танылган уролог дәрәҗәсенә үстереп җиткерә. Ул профессор да, ул трансплантолог да, ул шул ук вакытта онколог да, ул бик күп кырлы талант. Ринат Галиев Татарстанда медицина өлкәсендә кеше органнарын күчереп утыртуга нигез салган шәхес. Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибы. Россия һәм Европаның уролог, онкологлар оешмасы әгъзасы. Ул нинди генә авырлыкта булмасын, ул операцияләргә алына торган иде һәм аның операциясе һәр вакытта уңышлы уза торган иде. Шуңа күрә аның үзенең алымнары булды, аның укучылары бик күп. Аның укучылары Татарстаннан башлап, мин беләм Сирия илләрендә, Афган илләрендә, якын һәм ерак чит илләрдә бик күпләр. Ул 40 елдан артык дәвалау эше белән шөгыльләнә. Шуның 30 елын Республика клиник хастаханәсендә бөерләр күчереп утырту бүлеген һәм нефрология кафедрасын җитәкли. 2 тапкыр Ак чәчәкләр премиясына лаек була. 2019 елда вафат. Күп нәрсә җитеп бетмәй иде. Күп нәрсәне үзебез эшләйдек. 83 елдан башлап, ул зав кафедра булып күчте, яңа аркыбага күчкәч инде. 83 шуннан башлап, менә соңгы вакытка хәтле бүтән нәрсәләрне тормышка ашырдык. Алтын куллы нәрсәгә тотынса да булдыра торган кеше. Бу китапта безнең бергә эшләгән карточка фотографияләр бөтенчә исәнлек залда утыралар. Безнең беренче пересадка ясаган больнойларда утырганда залда 16 яшьлек малай да. Үзенең уникаль операциялары белән ул меңләгән кешеләрне үлемнән йолып кала. Аның исеме Россия медицинасы өлкәсенә алтын хәрефләр белән язылган. Ринат Харисны мин эшкә килүдән беләм 89 елдан. Ул шун зур шәхес, зур укытучы. Беренче операцияларны миңа өйрәткән кеше ул. Шуның белән бер ул гомер буе ул врач булырга да өйрәтте, хирург булырга да өйрәтте, кеше булырга да өйрәтте. Ул үзе бик кешелекле кеше, бик оста шәхес, бик оста куллы хирургия. Ул иртәннән кичкә кадәр зур операциялар ясый торган. Ул вакытны бер җирдә дә безнең илдә ясалмаган операцияларны ясый торган кеше. Китапның идея авторы хатыны Галия Галиева, язучы авторы Валерий Мирошников. Кичәне Валерий Мирошников Лилия Аппакова белән бергә алып барды. Ак гөлләрдән җан җылысын алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Әйе, ак чәчәкләрдәй ак күңелле, изге җанлы кешеләр генә саваплы да, җаваплы да хезмәтне үти, шатлык өләшә аладыр.
Авыллар тарихын өйрәнү изге һәм кирәкле гамәл. Кайбыш авылы тарихы турында китап нәшер ителде. Авторларның сүзләренчә, алар авылдашлары Хәлим Гарипов калдырган кулъязмаларны кулланган. Татарстанның атказанган төзүчесе Фәрит Гарипов Казанда, Әдип Садриев Буада яши. Китапны алар 7 ел элек яза башлый. 2022 елда китап басылып чыга. Басманы һәйкәлләрдә безнең хәтер дип атаганнар. Һәйкәлләр кабер ташларыннан даже укып, галимнәр тарихның кайдан килеп чыкканын, кемнең кайчан яшәгән, нәрсә эшләгән аңлап безгә тарихлар язалар. Шуңа күрә безнең киң хәтерле памятникта 474 кеше язылды. Һәрберсе китапка лаеклы кешеләр. Бөек Ватан сугышында хәлак булган Кайбыш авылы егете Хафиз Төхбиев авторлар сүзләренә караганда Советлар Союзы герое исеменә тәкъдим ителә, ләкин дәрәҗәле исемне ала алмаган. Китапта Кайбыш авылы турында күп мәгълүмат бар. Аның 100 битен Хәлим Гарипов язып калдырган. Ул мәктәпнең 1 директоры, заманында Маяк колхозына нигез салучы булган. Кулъязма Казан федераль университетында сакланган. Шулай ук җирлек китапханә материаллары да кулланылган. Хәлим абыйдан калган иң беренче тарихта миндә саклана кулъязма. Авыл тарихы, мәчет тарихы, мәктәп тарихы һәм дә biz Тукай музей директорының Гүзәл Фәрдин кызы белән тоже тыгыз элемтәдә күп мәгълүматларны ул безгә биреп бара. Без аның белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Үткәннәрне барлап, олыларны зурлап яшик дип бүгенгә саубуллашам. Ауыл яшеллеккә күмелде. Лениногорский районының Мордва Кармалксы авылында гармуннар һәм аюлар белән йөреш узды. Анда мордваларның милли бәйрәме Балтайны билгеләп үттеләр. Риваятлар буенча мордвалар өчен аю урман алласы булып санала. Бу көнне яшь егетләрне өрәңге агач яфракларына киендерәләр. Алар авыл урамнары буйлап йөри. Бәйрәм аюларны чишендерү йоласы белән тәмамланды. Риваят буенча изелгән өрәңге ботаклары кешеләргә бәхет, якты киләчәк бүләк итә. Шымбай фест 4-нче халыкара курчак театрлары фестивале дәвам итә. Россиянең танылган театрлары 3 елга бер тапкыр иң яхшы спектакльләрен күрсәтү өчен илнең төрле почмакларыннан Казанга җыела. Быел жюри составында үзгәрешләр бар. Кунакларны кылыч җәеп Шымбай үзе каршы алды. Әлеге фестиваль безнең шәһәребез өчен, гомумән курчак театр сәнгате өчен бик мөһим вакыйга дип исәплибез. Без үзебезнең һөнәребездә яңа ниндидер алымнар күребез дип өметләнәбез һәм бер-беребезнең үсешебезгә йогынты ясарбыз дигән фикерләр бар. Инде тамашачыга бу бик күп итеп көндә яңа әйбәт спектакльләр булыр дип ышанабыз. Фестивальны Мәскәү театрының Снеговик спектакле ачты. Артист Андрей Нечаев өчен бу беренче зур эш. Вот, ну вот теперь совсем другое дело. Я очень рад, что мне доверили такой почетный. Иҗат кешеләре өчен бүгенгедә фестиваль ул бик дулкынландыргыч. Безгә аеруча җаваплы өлеше ачып җибәрү тапшырылды. Монда кунаклар күп, башка театрдан килгән коллегалар белән очраштык. Кайдан гына килмәгәннәр. Шымбай фестта беренче генә катнашуыбыз бик югары дәрәҗәдә узар дип өметләнәм. Шулай ук фестиваль барышында Тольятти театры режиссеры да якты хисләр кичерергә өметләнә. И мы с большой радостью участвуем в вашем фестивале. Тольятти шәһәреннән килдек. Чакыруны бик теләп кабул иттек. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Казан тамашачысына алтын битлек конкурсына дәгъва кылган Повесть временных лет спектаклен алып килдек. Спектакльләр 28 июньгә кадәр күрсәтелә. Фестивальдә Белоруссия, Чаллы, Пермь, Ульяновск һәм Россиянең башка төбәкләреннән театр труппалары
иң мәшһүр әсәрләрен тәкъдим итә. Шулай ук 23 июньнән 26 июньгә кадәр Курчак театрының Чәчәк фестивале паркында да бушлай урам тамашалары күрсәтелә. Мөршидә Җиһан, Айгөл Хитиятова, Ленар Гыйззәтуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Сау сәламәт булыгыз.